Сәлем достар, эфирда мен Мөнир Рахмаев. Демәк, яшьлек тавышын башларга вакыт. 26 апрель быйык шагыйрь Габдулла Тукайның туган көне. Әлеге уңайдан яшьлек тавышында әсәрләр, китаплар, әдипләр турында сөйләшербез. Озакка сузмый башлыйк. Тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Әлеге клипны соңгы тапкыр карап узыйк. Yaparaqlar qo'yilar oltin ko'ballar kabi bugun birsi istagisi ing boshima kelib tushdi oltin yaproq salqin yaproq yo'ldan yozgan Saklap qoldik sarı kezidan oltin yaproq salqin yaproq yo'ldan yozgan jillarizga menga kelib sayanasim saklap qoldik sarı kezidan Яшьлек тавышында премьера. Җырны яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерда аның коды белән тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Dünya bizni yüdete, birleşmezke öyrete, naqıtırırğa, kilgen davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, qaygılarda, sırhavlarda, Üzüne her vakit tuğrı qalırğa. Tuğrılar Dostlarının nıq qulu, ailənin iminligi, bəxtli bulu mümkinligi, toğralıq, ədiyyədiyin rəhməti, kişilərinin zor hürməti, bu qüdrəti Allah'ının, rizalığın olu onun. Akış yüze gülde Uşağınlar alar bizge Tuğrı ihlas Mehabbet kuşlarda Ana balasın yarada Paraşı bilen jılda Şeşek şeşekke urilgendey kırlarda Tuğralar Senin tuğrı yolun, dostlarının nıq kulu, ailənin iminligi, bəxtli bulu mümkinligi. Күңелің шиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә,
Гаиләңә, дусларыңа һәм Аллага. Тугрылык, ул синең тугры юлың, дусларыңның нык кулы, гаиләңнең иминлеге, бәхетле булу мөмкинлеге. Тугрылык, әтиянең рәхмәте, кешеләрнең зур хөрмәте, ул көдрәтле Аллаһының ризалыгын алу аның. Тугрылык, ул синең тугры юлың. Тугрылык, ул синең тугры юлың, ул синең тугры юлың. Илнур Мусинға да килеп җиттек. Илнурның яратып укыган әсәре Робинзон Круз икән. Әлеге авторга балачактан гашыйк мин диде җырчы. Әле алай гына да түгел, Илнур үзе күпмедер дәрәҗәдә шагыйрь. Ул җырларына да, көйләренә дә, сүзләрен дә үзе яза. Başımдағы fəriştə Mingə bir gündəşdi Zoya yürmədi Ütkərmə vaqtını boşqa Əyləndirmə qışqa Ömür qısqa bir Bulğan bar köşümnü jıyıp Yat uylarını tıyıp Balğamıdılam Matur bəxtli durmuşqa Tugel salqın qışqa Yazğa yol alam Qışlar birdə uçmaz idi Jirdə yürür idi Qurqsa biyekdən Bular birer ələ deyib Bir joy çıgar deyip Көп vaqt ötken Eytme kulundan kilmez deyip Hayalım sünmez bidi yaşayım ümitte Olda vaqt yolu jitəsizəm Mini şanam biləm Sağışlar ötən Eytme kulundan kilmez deyip Hayalım sünmez bidi yaşayım ümitte Olda vaqt yolu jitəsizəm Mini şanam biləm Sağışlar ötən Türlü sınav birdi Üzgelendim küydü Mutlarga kirdim Kullarını kısıp yuduruk Yaşayım meni yukka Dip sırav birdim Bulgan bar köşümne jıyıp Yat uylarına tıyıp Balga mıtılam Matur bəxtli durmuşqa Tugel salqın qışqa Yazğa yol alam
bide yaşaymamaktan. Balda vakt yolu jitesizem, meni şanam bilem, sağışılar ötem. Bulgan bar köşümne jıyıp, yaplılarına tayıp, balga umıtılam. Matur bəxtli turmuşqa, tügül salqın qışqa, yazğa yol alam. Matur bəxtli turmuşqa, tügül salqın qışqa, yazğa yol alam. Gülnar Shakirova rus adabiyatından imtihan topshirgan. Шуңа күрә ул рус һәм чит ил классикаларын яхшы белә. Тукайга килгәндә ул аның әсәрләрен ярата. Кызын да аның туган тел җырын көйләп йоклата икән. Гөлназ өчен тавыш 085 кодын 1320 номерда юлларга була. Күрер күзгә
Айгөл Мирзануровның күптәннән китап оқып рәхәтләнеп ял иткәне юк. Еллардан ул Зифа Кадырованы ярата. Аның әсәрләрен йылы-йылы укыйм дип сөйләде Айгөл. Нишкә күңелле җырчы өчен 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Кояшлы тормыш күгемне кара булыт каплады. Якын дустым хыянәте какты тормыш капкамына. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Жан сердәшем син дустымнан, көтмәдем мондый адым. Хыянәтне күтәрердәй, Худайдан көч сурадым. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Бәхетне шулай җимереп, бәхетле булып булмай. Тормыш һәр чак тигезре юл, күз яше җирдә калмай. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Сөнмәс утларга салдың. Сөнмәс утларга салдың. Сөнмәс утларга салдың. Илнар Гыйльмашин башкалар кебек үк Габдулла Тукайның туган тел шигырен яттан белә, ләкин үзенең бер дә әсәрләр иҗат итеп караганы юк. Китаплар белән үк гомумән дус түгел. Мәктәптән соң әсәрләр укыганым юк, диде җырчы. Назың кояш нуры, көннәремнең яктысы, минем шушы сүзләремә каршы килер кайсысы. Син беләсең, мин дә беләм, тормыш яме тиң ярда, түгел бит ул байлык акча, түгел бит ул манзарда. Син беләсең, мин дә беләм, тормыш яме тиң ярда, түгел бит ул байлык акча, түгел бит ул манзарда.
bir-biriniz süyüp anlap yaşauda Ayttir sizni aytmay qolib Kerak chaqda dashimauda Sen bilasin menda bilan turmush yamiting yarda Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Sen bilasin menda bilan turmush yamiting yarda Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Turmush yami bir-biriniz hurmat eta biluvda Shanishkili so'zlar aytib tug'ili bitul keluvda Sen bilasin menda bilan turmush yamiting yarda Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Sen bilasin menda bilan turmush yamiting yarda Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Sen bilasin menda bilan turmush yamiting yarda Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Sen bilasin menda bilan turmush yamiting yarda Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Tug'ili bitul boyliq aqsha tug'ili bitul manzarada Туган тел тәфтиләү 52 Тукайның әлеге шигырьләрен Гөлназ Закирова яттан белә. Джейн Остин, Лермонтов, Джорджо Мойс аның яраткан авторлары. Китапларга гашык Гөлназ өчен тавыш 089 коды белән тавышлар юллагыз. Алмаштырмам иркен бірні біле Жылы қарашыңның яқтысы Тик сені генә янған йөрәгемдә Сөнмәс кояш булып балкыйсың Иркәм сине назлы Güller şeşe adaşı güller Elle şuna migen olar mina Gül şeşeklerinden süykümler Alıştıra olmaz Qarашыңны Сандуq ашылы алсу Таңнарда Янған йөрәгемә Дәва булмас Шишмәләрдә бешкән Суларда Иркәм синең назлы карашыңна Güller şeşek ataşı güller Elle şuna miken alar mina Gül şeşeklerinden süykümler
buyursam sağınam min şunu da yoksana bilsen ide bağrım senden başka dünyanın bir yemen yoksaman yirgemi senden nazlı qarashığına güller şeşer ataşı güller elle şuna miken alar mina gül şeşeklerinden süykümlü yirgemi senden nazlı qarashığına güller şeşer ataşı güller elle şuna miken alar mina gül şeşeklerinden süykümlü elle şuna miken alar mina gül şeşeklerinden Динар Юсупова һәм Руслан Тимирлановларга да килеп җиттек. Алар икесе дә иҗатка битараф түгел. Китаплар укырга яраталар. Динара Стәрлетамакта яшәп иҗат итүче Земфира Мулгалиева шигырьләрен ярата. Шулай ул Лермонтов иҗатына да битараф түгел икән. Следующий. Собак-то. Нормально? Сидят. Ты победишь. İşemişiz. Alma. Birinci tapqır kurep G'ashiq buldum men senga Yuragim yana Xayoling sening kimda sening o'ylaring Ayt endi menga Yo'qqa do'stim tirishma O'ylarimda әлі сүйу muhabbat tugul Tilagan oltin olma Agar bo'lsa qo'limda balki ko'z ko'rar Olma baqshamda o'sgan olma Bo'lagida men senga qizil olma Olmayim kerakmi qizil olma Kerakmi iPhone oltin olma Olma baqshamda o'sgan olma Bo'lagida men senga qizil olma Olmayim kerakmi qizil olma Kerakmi iPhone oltin olma Va'da beramen senga olib bererga yulduz zangar ko'kardan Agar tilaging bo'lsa bo'lak etarman senga kumush yoqti ay O'zdirma vaqtini Hozir endi bo'sh so'zlarga bu tanlashamim Isbotla so'zlaringni Yuragim tilaklarin turmushga oshir Olma baqshamda o'sgan olma Bo'lagida men senga qizil olma Olmayim kerakmi qizil olma Kerakmi iPhone oltin olma Olma baqshamda o'sgan olma Bo'lagida men senga qizil olma Olmayim kerakmi qizil olma Kerakmi iPhone oltin olma
Ama bakşamda uskan alma Gel alma Bulak iteminsin ya kızalama Akşanım Ayşin Daşa bıdı minha Yokum yoku tuğul Kanatlar kunel Şaşa tipe yürek Sinesini kıtı Olma bakşamda uskan olma Yo Bulak iteminsin ya kızalama Come on Almayayım gerek mi kızıl alma Kızılama Gerek mi iPhone'lı altın alma Alma Dostlar, qabat isigizga tushirəm. Yaratqan jirşığız klibig'iz uchun 1320 nomerına tavuşlar yollay olasız. Yoki TMTV kanalının rəsmi saytına kirib tavuşlar qaldırırğa bular. Hozir sizning ekranlarda Mars Yarullin. Birinchi ishlikka da kelib jetdik. Qarshi oling'iz. Кім болған соң ол шул қадар? Туй була. Нешек? Бірінші очрағанға тұтам да күйеуге шығам. Ике йөрәк бүген бергә тибә башлый торган көн Тормышны дәвам иттереп яшь гаиләдә туган көн Туй бүген бездә туй гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Туй бүген бездә туй гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Кыда булды шите кешеләр кемдер булды кыдарый Әйдә шампан күтәрик дип Берсен кыдалый Туй бүген бездә туй гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Туй бүген бездә туй гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Киләчәккә бәхет теләп Ходай үзе башлаган Яшьләр өчен яңа тормыш Кызыл туйдан башлана Туй бүген бездә туй гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Туй бүген бездә туй гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Бер генә сорау. Синең исемең ничек соң? Минем Марс. Марс Ярулин. Ничего себе, тиз генә ипигә барып килдем. Акыллы кияү егетле уңган шибәр кызылы туй Мәдинә укырга да шигырьләр сөйләргә ярата. Балачакта су анасын яттан өйрәнгән идем. Төнле уятып сорасалар да сөйли алганмын, дип елмайды Мәдинә.
яхшы, хәтерле, талантлы Мәдинә өчен 1320 номерына тавышлар юллагыз. Хит парадыбызның көмеш медаль иясе. Kütmegende taşkını bulap ağlar idim İn yeşeren kallarına ağlar idim Şulay tevgil siyuğene yanar terdim Min üzümde sinezler yaratar idim Şulay tevgil siyuğene yanar terdim Min üzümde sinezler yaratar idim Tanjili bulak irkelep uyatır idim Göz aldığından bir de gitmey uylatır idim Dinlerinde sagandarap yalatır idim Canını jırlarım bilen yuvatır idim Dinlerinde sagandarap yalatır idim Canını jırlarım bilen yuvatır idim Bir görüşen yoluma çıkarır idim Bel ciddi bulgan uyandan doğarar idim Şulay tevgil siyuğene yanar terdim Min üzümde sinezler yaratar idim Şulay tevgil siyuğene yanar terdim Min üzümde sinezler yaratar idim Min üzümde sinezler yaratar idim Илнур Сафиуллин Габдулла Тукайны татар милләтенең горурлыгы дип саный. Ятим үсеп, авырлыклар көчеп, шәхес булуына сокланам дип сөйләде җырчы. Илнурның туганнарым җыр өчен 1320 номерына тавыш 088 кодын юлларга онытмагыз, дуслар. Сезнең ярдәм белән беренчелекне яулаган җырчыны каршы алыгыз.
Шаттыланып яшим her килеген күнігә Dünyalarım dimen tügerek Siz tuğanlar, duslar bulganda Vakit öte sizilmi dizerek Bir koyşanıda anlatılmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şaklardan Duslarım var kulların suzgan Kukrep kilegen yangırlar üte Ut yaşınlar yaşınese de Dayanırday var yakınlarım Yazmışlarım ni kursetse de Bir koyşanıdan anlatılmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şaklardan Duslarım var kulların suzgan Alda eli gelir yazılarım Bal su şeşekler atır balınıda Başımı inen ağırlıkka Sikelteli durmuş yolunda Bir koyşanıda anlatılmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şaklardan Duslarım var kulların suzgan Bir koyşanıda anlatılmay Kurgen izgelik tuğanlardan Nişli minnede digen şaklardan Duslarım var kulların suzgan Duslarım var kulların suzgan Duslarım var kulların Яшьлек тавышы ахырына да якынлашты. Ләкин мин сезнең белән саубулашмыйм. Безнең тапшыларны TMTV-ның рәсми сайтында яки ВКонтактедагы төркемебездә карап була. Ә мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саубулашам. Мин сезне шунда көтәм. Әлегә пока.
Олып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.